Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah rahmeti bilen Allah Teala bizge şu bugungi yomg'oq kunlarini ko'rishga nasib etdi. Allah Teala'ga barcha hamd sanalarimiz bo'lsin birinchi iymon boyligi uchun. Allah Teala'ning huzurlariga mumkinchiligi biz bo'lgani uchun. Allah Teala bizga ikki dunyo baxtlarini bera ko'rsin, hamdaki qo'shqonlarini topilganlaridan tiyilib o'sharga nasib eylesin. Aның suyukli peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge yüreklerlerimizden çıkan salavat şerifelerimiz erişsin. Anın sünneti bilen kuşkanları bilen şerbi Allah Teala nasip eylesin. Muhterem kardeşler, şimdi bugün sizlerle kütesi sözümüz bulur inşallah niyet turunda. Niyet nindi ahamiyetli nersege gerek şulay bitinde hem indi şuşu niyet bilen biz nersendir özgürte alabızmı yaki şuşu niyetimiz ni derecede bizim turmuşumuzga, gıybetlerimizge tesir etirge mümkün. Muhterem kardeşler, en birinci şeratta şulay bit niyet degen söz nerse ol? Niyet bizim yüreğimizde tuğan tilek. Yani kişinin içinde, көңелендә, yüreğinde tuğa тұрған tilek hissi. Нәрсәнедер тили, нәрсәгәдер омтылыш. Biz шушы әйберне инде ният дип атыйбыз. Кеше нәрсәдер ниятләре дигәч, димәк инде ул yüreğендә, күңелендә нәрсәдер тили дигән сүз. Мәсәлән, без намазга кергән вакытта иң беренче шарт намазның шулай бит ул нияте, ният. Ниятсез намаз дөрес булмый. Һәм инде син әгәр дә бүген илә вакытында икендегә ниyatlədin икән намазыңны, синең намазың кабул булмый. Чөнки илә намазың нияте юк, икенде намазының вакыты кермәгән. Шуңа күрә дә ният, мөхтәрәм кардәшләр, гыйбадәттә һәм эшләребездә бик мөһим урынны алып тора торган әйбер. Кешенең ниятенә карап, инде Аллаһ Тәгалә әҗр савап бирә ни өчен? Чөнки кеше кай вакытта яхшылык эшли, әмма яхшылык эшләргә теләми. Кай вакытта начарлык килеп чыга, әмма ул начарлык эшләргә теләми. Шуңа күрә дә ниятнең әһәмияте бик зур, хәтта җинаят өлкәсендә дә. Бар термин шулай бит. Предумышленное убийство, непредумышленное убийство шулай бит. Шәригатьтә дә бар ул андый әйбер. Мәсәлән, кешенең инде эшләгән эшенә карап, әгәр дә ул ниятләгән икән үтерергә, аның җәзасы зуррак була. Әгәр дә инде ул мәсәлән непредумышленный икән, шәригать буенча ул кешедән штраф түләтәләр, әмма инде үлем җәзасына тартмыйлар. Кешенең нияте шуңа күрә дә бик әһәмиятле булып санала, мөхтәрәм кардәшләр, нинди өлкәнлегенә карасак та. Ният әйткәнебезчә йөрәгебездә туа. Димәк, йөрәктә булган ният аны Аллаһ Тәгалә генә белә, бүтән беркем белми. Әгәр дә син мәсәлән тышкы яктан яхшы булып кыланып, күңелең начарлыкта икән синең, әлбәттә сине яхшы кеше дип уйлыйлар. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында син булырга мөмкинсең начар кеше. Һәм кыямәт көнендә шуның җәзасын алачаксың, начарлыгың өчен алачаксың. Аллаһ Тәгалә генә белгәч бу ниятне, димәк шушы элемтә ул Аллаһ Тәгалә белән ике арада гына. Димәк, нияте начар кеше ул Аллаһ Тәгалә белән алдамакчы була, Аллаһ Тәгалә белән уйный. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә моңа бик нык игътибар итә. Кыямәт көнендә дә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә сезнең ди тышкы кыяфәтегезгә, я булмаса сезнең хәлегезгә карамый, ул карый сезнең йөрәгегезгә һәм гамәлләрегезгә. Ягъни кешенең йөрәге, нияте нинди булган. Әгәр дә инде шушы нияте чиста булган икән, чиста ният булганда, без аны нәрсә дибез? Ихласлылык дибез. Кешенең нияте чиста булса, димәк ул ихлас була. Әгәр дә инде бер нияткә берничә ният кушылса, я булмаса гомумән кешенең күңелендә яхшы ният булмаса, димәк бу кешенең ихласлылыгы юк дибез без. Менә шуның өчен дә күңелдә дөрес теләк һәм дөрес ниятне йөртү әһәмиятле. Мөхтәрәм кардәшләр, гадәти көндә дә хәтта ниятләребез безнең гади гамәлне әйләндерергә мөмкин гыйбадәткә. Шундый бар гыйбарә ислам динендә, ан-нияту тухаввилу ал-ада иля al-гыйбада. Ният гадәтне гыйбадәткә әйләндерә. Мәсәлән, синең гадәтең бар икән. Ашау, обедта. Бу бит инде гадәткә кергән, обедта утырып ашыйсың, шулай. Әмма әгәр дә син ашыйсың икән, шундый ният белән. Хәзер обедны ашап алам да, аннан соң йоклап алам инде шулай бит инде. Ашарга чыгарга кирәк бит инде. Хәйлүле. Аннан соң әйбәтләп булышам кешеләргә. Я булмаса, әйбәтләп гыйбадәт кылам. Менә кичкерә миңа шулай бит инде. Бу очракта Аллаһ Тәгалә синең ашаганың өчен сиңа әҗр савап бирә.
Әгәр дә син хайван кебек утырып ашыйсың икән, ашыйсың килгәнгә күрә, бу вакытта сиңа савап булмый. Бу мубах. Менә уйлап карагыз, мөхтәрәм кардәшләр, кешеләр безне бит һаман сорау туа, безне хайваннан нәрсә айыра, безне хайваннан нәрсә айыра. Безне хайваннан ашау ичүебез айырмый, кашык тотып ашавыбыз айырмый. Безне хайваннан айыра ниятләребез шулай ук. Хайванның андый нияте юк. Менә мин хәзер ашыйм да, теге үгезне сизеп үтерәм ди. Андый нияте юк аның, ул ашыйсы килгәнгә күрә. Ашарга булганга күрә, алдында бар ашый. Адам баласы шушы ашауны, гади әйберне, я булмаса йокыны үзгәртергә мөмкин гыйбадәткә шушы ният белән. Йөрәгендәге халәте белән. Әгәр дә кеше әйтә икән, хәзер миңа сәгать 9-да иртәрәк йокларга ятам бүген, тәһаҗҗүдкә торасым бар. Аның йокысы гыйбадәткә әйләнә. Әгәр дә инде ул йокларга ята икән, йоклыйсы килә дип белә. Авагына пульт тотып, гырылдап йоклап китә икән, аның инде йокысыннан бернинди савап та булмаячак. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, ният безнең гади әйберләребезне дә әйләндерергә мөмкин, гади тормышыбыздагы әйберне әйләндерергә мөмкин гыйбадәткә. Хәтта су эчкән вакытта да элек безнең инде галимнәребез, сахабаларыбыз ният ала торган булганнар. Су эчәсе килгәндә дә. Нинди ният? Шулай бит, су савымны Аллаһ Тәгалә бассын, тәнемдә көч булсын Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, гади тормышыбызны да без әйләндерә алабыз гыйбадәткә, әгәр дә ниятләребез дөрес булса. Менә шушындай әйбер ул, мөхтәрәм кардәшләр, ният дигән нәрсә. Инде ният бик мөһим гыйлем алган вакытта да. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, хадистә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди һәрбер галимнең, хикмәт иясенең сүзен кабул итмим ди. Хикмәт иясе мудрец дигән сүз инде шулай. Һәрбер галимнең, хикмәт иясенең мин сүзен кабул итмим ди. Мин аның карим ниятенә ди. Нияте нәрсәдә? Мәсәлән, бит гыйлем алганда яки гыйлем биргән вакытта да кешенең нияте нәрсәдә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям моның турында да әйтә, әгәр дә кеше гыйлем ала икән бәхәсләшер өчен, бу кеше шулай бит инде савап алмый, гынах кына җыя. Гыйлем алса ул, гыйлемен арттырырга, Аллаһ Тәгаләгә якынайырга, димәк бу очракта инде Аллаһ Тәгаләнең аҗрын бирә. Инде шулай Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә аның шушы гыйлем иясенең, хикмәт иясенең нияте мин икән ди, ягъни Аллаһ Тәгалә икән ди. Мин аның дәшмичә торуын фикергә әйләндерәм ди. Ягъни ул галим сөйләшмәгәндә уйлап утырачак, фикер йөртәчәк. Дәшмәсә дә аның акылы эшләячәк. Менә безнең күп кенә галимнәребезнең дәшмичә торулары кайбер кешенең сөйләшүенә караганда, яки намаз укуына караганда хәерлерәк. Чөнки алар дәшмичә торсалар да уйлыйлар. Уйлап йөриләр алар, шулай бит. Һәм шулай ук инде Аллаһ Тәгалә әйтә, ул дәшмәсә дә, бер сөйләмәсә дә, мин аны искә алачакмын ди. Ягъни бу кешенең фикерләве савапка әйләнә. Безнең динебез буенча Аллаһ Тәгалә кешенең фикере өчен гынах бирмәй. Син күзеңне ямасың да, сафиларны күз алдына китерәсең. Аның өчен гынах булмый. Карасаң гынах була. Әгәр карап утырсаң журналдан, гынах була. Ну күзеңне ямып күз алдына китерәсең икән, хыялланасың икән шулай бит. Вот сез менә хәзер ул ислам кабул итә, сез аның белән хәзер өйләнешәсез шулай бит инде. Мулла сезгә никах укый, аннан соң китәсең инде дәшә шулай бит инде. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, уйласаң да шул гынах турында безгә аның гынахы юк. Ләкин әлбәттә инде галимнәребез безне андый гынахлы уйлардан тыялар һәм әйтәләр. Бу гынахлы уй кайчанда булса синең йөрәгеңгә төшә, йөрәгеңнән ул кая барачак? Телеңгә һәм гамәлеңгә. Шуңа күрә андый уйлардан сак булырга кирәк әлбәттә. Ләкин уйласаң гынах булмый. Әмма бит инде яхшы әйбер турында уйласаң да савап булырга тиеш түгел. Әмма әгәр дә син уйлыйсың икән изгелек әйбер турында, Аллаһ ризалыгы турында, синең фикерләрең, уйларың әйләнә савапка. Әгәр син ниятлисең икән изге гамәл шулай бит, хадис буенча нәрсә? Әгәр син изге әйбер эшләргә ниятләсәң, Аллаһ Тәгалә сиңа бер савап бирә.
эшләсәң 10 савап була. Менә шуның өчен безнең мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә фикерләвебезне, уйлавыбызны савапка әйләндерә, әгәр дә ул Аллаһ ризалыгы өчен булса. Аллаһ ризалыгы өчен шуңа күрә уй фикер йөртергә кирәк. Әлбәттә, ул бөтен кешегә булмаска да мөмкин. Кайбер кеше бит яши гади әйберләр белән, шулай бит гади төшенчәләр белән. Әмма инде галим буласы килгән кеше, ул инде уенда, фикерендә дә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип, шушы уй фикерләрен йөртергә кирәк. Кай чакта бер сүзне әйтер өчен дөрес итеп, сиңа уйларга туры килә атна бер ай. Шушы фикергә, дөрес фикергә килер өчен. Моның уйлап йөрим дисәң, әлбәттә инде ул хезмәт шулай ук. Безнең галимнәребез шуңа күрә гер уйлап, фикерләп йөргәннәр. Алар берсе дә китап укыдылар да, китапны алып куйдылар, бетте. Бүген тамам дәрес дигән сүз түгел ул. Алар утырган вакытта да сөйләшмичә фикер йөрткәннәр. Аларның ниятләре Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү булган. Безнең дә шундый ниятебез, мөхтәрәм кардәшләр, булган очракта Аллаһ Тәгалә иншааллаһ фикерләребезне дөресли һәм аның өчен әҗр савапларын насыйп итә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, дөрес, матур ниятебез булса, безгә кешеләр белән аралашырга да җиңел булачак. Кай вакытта бар мәсәлән шундый кешеләр. Килеп матур сүз әйтсәләр дә, син аңа үпкәлисең. Ачу килә андый кешегә. Кай бар шундый кешеләр килеп кычкырсалар да, ачу килми. Кай вакытта сүгенеп китәләр, кычкырып җибәрәләр, шулай бит теге бераз ярсып китәләр, әмма аларга ачу килми. Моның сәбәбе ниятте икән, шулай ук. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез Ибраһим ан-Нахаи әйтә, рахимахуллаһ, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям түгел. Әгәр дә ди, кеше сөйләшкән вакытта ди, ачуы килә икән ди. Әмма шушы аның ачуы килгәндә аның нияте изге булса ди, яхшы булса ди. Ягъни кешегә зыян китерү түгел, тәкәбберлек түгел аның ачуы килүе. Аллаһ ризалыгы өчен ачуы килгән аның. Бу очракта ачу килеп әйтсә дә кешегә, кычкырса да, кешеләр әйтерләр ди, аның нияте изге иде дип. Ягъни кешеләр үпкәләмәсләр ди. Ләкин кай вакытта кеше ди, йомшак матур итеп әйтергә мөмкин, әмма нияте начар. Кешене үпкәләтү, рәнҗетү, ничектер аны түбәнсетү. Бу очракта ул сүзен матур итеп әйтсә дә ди, кешеләр аңа үпкәләячәкләр ди. Һәм әйтерләр, синең күңелеңдә яхшы ният юк иде, яки аның күңелендә яхшы нияте юк иде дип әйтерләр ди. Кай вакытта бит безнең телевизордан чыгып сөйлиләр кешеләр анда, ышанмыйсың син аларга. Түрәләр чыгып сөйлиләр бит, вәгъдәләр бирәләр, тегеләй булай. Ничектер ышанмыйсың, ачу килә. Алар матур сүз әйтәләр үзләре. Ләкин ачу килә монда, нишләп? Менә шуннан ачу килә инде, беләсез нәрсәгә икән, шулай бит хәзерге вакытта. Димәк, ниятләре изге түгел. Әгәр дә булган шундый очракларда әйткәнебезчә шулай бит. Кай вакытта ачуланган азда кеше, әмма ул кешегә үпкәләмисең. Менә Васил абый кайчакта ышкынып китеп, әллә нәрсә сөйләп куян, үпкәләмисең шулай бит. Нишләп? Нияте яхшы аның, нияте изге аның. Начарлык теләми ул. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, сөйләшкән вакытта да моны үзеңдә исәптә тотарга кирәк. Әгәр кешеләр сиңа үпкәләмәсен дисәң, һәм инде синең сүзеңне тыңласын дисәң, һәм сине ихтирам итсеннәр дисәң, синең булырга тиеш яхшы изге ниятең. Алар белән аралашкан вакытта. Менә бу шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде аралашуыбызга да тәэсир итә торган әйберләр иншааллаһ. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай бит, иннамал аъмалу бинниятти. Кешенең гамәлләре ният белән ди. Аллаһ Тәгалә каршында, димәк, гамәлләрен кабул булсын өчен дөрес ният кирәк. Әмма кеше начарлык эшләсә, изге ният белән, аңа савап буламы? Нияте изге бит аның. Савап булмый. Савап булмый. Мәсәлән, кеше килә дә бер пенсионерны үтерә башына чүкеч белән сугып. Ләкин нияте изге. Нинди ният? Бу пенсионерның пенсиясе әз, дару ала алмый, квартплата түли алмый, ит ашый алмый, тормышы начар. Менә мин аны үтерәм дә, ул җәннәткә керәчәк. Мин аны үтергәнгә күрә, мин аны коткарам бу авыр тормыштан. Ниятем минем изге. Мондый изге ният булырга мөмкинме?
мөмкин. Ләкин бу ният дөрес түгел. Ләкин бу гамәлең өчен син савап алмыйсың, гөнаһ аласың. Чөнки бу гамәл үзеннән үзе санала гөнаһлы гамәл. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, сугыш вакытында бер кеше үзенең кан тамырларын кисә. Була җихад вакыты, ул яраланган була. Бик каты авырта ярасы, һәм ала да кан тамырларын кисә дә үлә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу кеше Табукка керә ди. Аның бит нияте начар түгел, ул бит беркемгә зыян китермәде. Үзенә шулай бит инде. Аның бит инде тәне авырта, ул чыдый алмый. Шуңа күрә ала да үзенә шундый җәрәхәт ясый. Әмма бу мөхтәрәм кардәшләр савап түгел. Ягъни нияте аның яхшы булса да, авыртуны киметү яки башка әйберләр булса да, аңа савап булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу кеше Табукка керә ди. Шуңа күрә дә начар гамәлләрне изге ният белән эшләп булмый. Ул гамәл үзе изге булырга тиеш. Һәм шул вакытта инде изге гамәлне төзәтергә мөмкин, кабул булырга мөмкин изге ният белән. Әгәр дә синең ниятең начар булган икән, әмма яхшылык килеп чыккан икән. Мәсәлән, син киләсең дә бер кешегә пычак кадыйсың. Пычак кадыйсың бу кешегә, бу кеше үлми. Больницага алып баралар бу кешене. Шушы җәрәхәтен дәвалаганда анализга канын алалар. Һәм бу кешенең рак авыруы икән. Беренче стадия. Тизрәк кенә җәрәхәтен дәвалыйлар да, рактан дәвалый башлыйлар һәм бу кеше терелә. Бу кеше нәрсә ди? Ярый әле, теге кеше миңа пычак кадады ди. Мин үзем больницага бармас идем ди. Менә шуның аркасында минем рак авыруын белделәр, дәваладылар ди. Әмма пычак кадаган кеше нәрсә ди? Миңа савап була димме? Мин кешегә яхшылык эшләдем димме? Ягъни аның нияте яхшылык эшләү түгел иде. Аның нияте җинаят иде. Шуңа күрә дә ахырда яхшылык килеп чыкса да, аңа савап булмый. Аның нияте изгедә яхшыда түгел. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньядагы без күргән әйберләр күбесе хакыйкатькә туры килмәскә мөмкин. Һәр вакытта эшләр эшләнә, әмма нияте начар. Һәр вакытта начар эшләр күрергә мөмкин без. Әмма нәтиҗәсе икенче төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә дә булар шушы әйберләрне без белеп торырга кирәк. Нәрсә өчен? Кешегә бәя бирер өчен түгел, ә үзебезнең ниятләребез изге яхшы булсын өчен. Менә аның сәбәбе шунда. Иншаллах, рус телендә сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о намерении. Вы все знаете хадис, где пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что дела оцениваются по намерениям. То есть в судный день Аллах Тааля будет смотреть на дела, но вместе с ним будет смотреть на намерение человека. Сходятся ли они? Просто дела не будут оцениваться, а дела будут оцениваться по намерениям. Если намерение правильное к этому делу, значит будет саваб. Если намерение неправильное, значит за это будет грех. Саваба не будет. Вы знаете, что перед Аллахом очень важно именно вот это понятие намерения. Потому что намерение – это связь с Аллахом. Это то, что знает только Аллах Тааля. И когда ты очищаешь свое намерение, ты, по идее, очистил свое сердце. Значит, больше ничего ты не желаешь, кроме довольства Аллаха Субханаху ва Тааля. И вы знаете, что есть такое понятие, как рия, показушные дела, дела на показ. Когда ты хочешь, чтобы за эти дела тебя похвалили люди. А с чем это связано? Это связано с намерением, с ниятом. Ты можешь прочитать намаз на людях, например, получить за него саваб. Но ты можешь прочитать саваб на людях и не получить за это ничего. Потому что ты читал для того, чтобы люди тебя похвалили. Сказали, вот он нам на намаз стал, какой хороший человек. Или, например, ты читаешь Коран, в мечети сидишь, и тут заходит человек, кто-то. И ты начинаешь читать громко. Для чего? Чтобы он тебя услышал. У тебя голос красивый. А потом тебя похвалил.
Он этого не понимает. Зашедший человек, он не понимает. Он говорит: о, ладно, человек Коран читает, ладно, читает. Ох, какой красивый голос у него, машаллах, субханаллах. Когда закончит, еще может подойти, похвалить, садака дать. А потом еще другим рассказать. Например, во время таравиха, да, Рамазана, он может сказать: я слышал, как вот этот читает красивый Коран. Пусть он встанет на таравих намазе. Понимаете? То есть получается уже какие-то бонусы начинают появляться, привилегии. И он этого и желал. Кто красиво, например, голос свой показал. Соответственно, за его чтение красивое уже саваба не будет, потому что он желал довольства людей, почета людей. И от них награды он ждал. Поэтому, дорогие друзья, внешне мы не можем понять, хороший человек или плохой. Но Аллах Тааля будет оценивать именно по намерениям судный день. Для чего эта тема нужна? Для того, чтобы мы сами работали над своим намерением. Я вам всегда говорю, если вы что-то, какую-то тему изучаете, это для вас конкретно лично. Не для того, чтобы вы копались в намерениях других людей. А это именно для вас лично, чтобы вы сами свои намерения исправляли, чтобы какие-то дела определенные были ради Аллаха. Поэтому дела желательно делать добрые скрытно, чтобы никто их не видел. Пророк саллаллаху алейхи об этом много говорил. Когда садаешь садака, например, да, так, чтобы левая рука не видела, что делает правая. То есть, чтобы люди не видели. Раньше люди старались делать добрые дела в темноте, когда не видят, когда тебя не узнают. Есть люди, которые вот сейчас в интернете, да, приходит человек в маске. Приходит в маске к людям и помогает. Видели, наверное, да, эти ролики? То есть по деревням ходят, кому-то корову подарит, там, кому-то еще что-то подарит, кому-то деньги даст. Приходит к нуждающимся, никто не знает, кто он. Человек в маске. Для чего это делается? Чтобы не похвалили, чтобы не узнали. Так раньше поступали, так раньше делали. Также вот, например, в Турции раньше был такой ящик. Богатые люди приходили туда, там оставляли деньги. Бедные люди приходили, оттуда деньги брали. То есть полностью на доверии. Бедный не видит богатого. Богатый не знает, кому дает. Поэтому он не ожидает благодарности ни от кого, кроме Аллаха. А бедный не благодарит никого, кроме Аллаха. Потому что они не встречаются. Раз, все, положил. Вот таким образом были такие моменты, чтобы избежать рия, показушных дел. Чтобы ният был всегда чистый и правильный. В нашем современном мире многое делается на показ теперь. Инстаграмы всякие, запрещенные в Российской Федерации, и другие социальные сети рекламируют деяния человека. Хадж не хадж сейчас, омара не омара, садака не садака, маджлис не маджлис, ифтар не ифтар. Все они сейчас, да, на всеобщем обозрении. Человек, который изначально планировал довольство Аллаха, в конце у него намерение может поменяться. Он затевал что-то с намерением, да, с таким намерением, чтобы Аллах был доволен, но в конце концов его люди настолько сильно похвалили за его дела, что уже он сам расплылся в этих похвалах, и у него теперь намерение и поменялось. Поэтому, когда человек сделает доброе дело ради Аллаха, он может испортить это доброе дело после уже. Каким образом? Похвалившись, рассказав об этом другим людям. Как только он похвалился, сказал, значит, все, это уже недоброе дело. Потому как ният у него поменялся. Такое тоже может быть. Если ты сделал что-то доброе дело, это не значит, что это по факту все сделано. Поэтому, дорогие друзья, мы не должны об этом забывать, что ният – это как раз то, что делает действительным наши добрые дела. Пророк, саллаллаху алейхи сказал: «Ниятуль му'мини хайрум мин амалихи». Намерение верующего лучше его дел. Потому что дела без намерения ничего не стоят. А намерение без дел все равно дается это саваб. Если у тебя нет дел, но есть намерение, ты все равно получаешь за это саваб. Потому что мы сказали, за добрый, хороший ният получаешь один саваб. Аун ибн Абдуллах, рахмахуллах, говорит: раньше, говорят, мудрецы, обладатели благ и знаний говорили:
то тому, кто совершит дела для ахирата, Аллах Всевышний исправит мирские дела. То есть, если ты будешь стремиться к довольству Аллаха и делать дела ахирата, твои мирские дела Аллах Тааля исправит. Что-то не получается в этом мирском бизнесе, там еще в чем-то, значит у тебя хромает ахират, если ты верующий. Это касается только верующих. Потому что у неверующих, даже которые не думают об ахирате, у них дела мирские могут быть хорошие, там другая причина. Поэтому раз ты исправляешь дела ахирата, и у тебя начинают получаться мирские дела. Тому, кто исправит свою внутреннюю сторону, Аллах Всевышний исправит его внешнюю сторону. Как только ты исправишь свое сердце, свои намерения, свои мысли, очистишь сердце, тогда Аллах Тааля очистит твою внешнюю сторону. Если ты не хочешь ругаться матом, хочешь это бросить, значит ты должен бросить это здесь и здесь. Тебе просто на языке не говорить будет тяжело. Надо сначала избавиться здесь и здесь от этого. Если ты хочешь, например, бросить петь или курить или еще что-то делать зина, тебе надо исправить это здесь и здесь. Тогда у тебя исправится и внешне. Почему, например, в современном мире наркоманы или алкоголики не могут бросить пить? Говорят, это зависимость. Но сейчас врачи сказали, зависимость снять можно. Зависимость снимается лекарствами, медикаментозно там и так далее. То есть уже зависимости физической не будет, ломки не будет у наркомана. Это можно снять, закрыв медучреждение, вылечить его можно. Но зависимость остается здесь и здесь. То чувство наслаждения, которое он получает после вот этого приема, это осталось в памяти, и он стремится к этому. Поэтому от этого тебе надо избавиться прежде всего. Любой грех, любая плохая сторона внешняя, она должна идти через внутреннее очищение, через правильное намерение. Тому, кто исправит свои отношения с Аллахом, Аллах исправит отношения с людьми. Если у тебя не ладятся отношения с людьми, не ладится дружба, даже, например, не ладится что-то в семейной жизни, значит, надо исправить отношения с Аллахом. Что-то не то. Стремись к довольству Аллаха, а не к довольству людей. Не пытайся угодить людям, а пытайся угодить Аллаху. Делай людям добро ради Аллаха, а не ради наживы или дружбы с ними просто. Тогда у тебя уже общение и отношения с людьми тоже наладятся. Это все намерение, нет. Как ты это себе намереваешь эти дела, эти вещи? Дорогие друзья, в судный день будут люди, которые у них будут деяния, книга деяний. Люди, например, придут и у них соберут все деяния за долги, за обиды там и так далее. У них ничего не останется. Тогда Аллах Тааля скажет: я тебя вознагражу тем, что никто не знал. То есть никто не знал о твоих добрых делах, даже ангелы. Ангелы записывают наши добрые дела, то, что мы делаем, то, что мы намерились, они не знают. Они чисто внешне фиксируют вот эти вот данные. Но они не знают, о чем мы думаем. Поэтому, когда у людей заберут вот эти хорошие дела, Аллах Тааля скажет: у тебя есть еще добрые дела. Скажет: а что этот человек скажет? Это твои намерения. И человек, благодаря своим благим намерениям, зайдет в рай. Есть люди, которые придут в судный день, открыв свою книгу деяний, увидят там закат, хадж, садака и так далее. Строительство мечети, там вот эти добрые дела. И они скажут, они удивятся, они хорошие, добрые люди. Они скажут: я этого не делал. Я этого не делал. Тогда Аллах Тааля скажет: ты разве не помнишь? Ты сказал: если бы у меня были деньги, я бы заплатил закат. Твои намерения, говорит, были чисты, я записал тебе этот закат. А ты разве не помнишь? Ты сказал: если бы у меня была возможность, я бы поехал в хадж. Я записал тебе хадж. А ты разве не помнишь? Если бы у меня была возможность, я бы построил мечеть. Я записал тебе мечеть. То есть люди увидят
дела, которые они не делали. Из-за чего это, дорогие друзья? Из-за того, что у них было благое намерение. Но как проверить это благое намерение? Было ли у тебя? Вот я сейчас домой приду и буду говорить, сейчас написал туда, так, если бы у меня были деньги, так, подарил бы машину, построил бы дом, так, взял бы 4 жены, все, так, построил бы мечеть и так далее. И ждешь теперь награду. Саваб, да? Ложишься в кровать и ждешь, когда на тебя саваб этот упадет. На самом деле это работает не так наивно и просто. Оказывается, человек должен подтвердить свое намерение. У него, например, есть 100 рублей. Но в хадж он поехать не может. У него вот после всех трат ежемесячных осталось 100 рублей. Но его друг едет в хадж. Он приходит и говорит со слезами на глазах: я, говорит, сам не могу поехать, у меня нет возможности, но у меня есть 100 рублей. Пусть эти 100 рублей тебе помогут в дороге. Он подтвердил свой ният. Он пришел в мечеть и сказал: я не могу построить мечеть, о Аллах, ты видишь, искренне я хочу, но я могу купить только 1 кирпич. Взял кирпич, принес, вот это моя лепта. Вот я хочу внести свою лепту в это строительство. Аллах Та'аля запишет ему мечеть. Вот так эти намерения подтверждаются. Они просто: вот я бы хотел, ну вот нет возможности. Хитрость Аллах Та'аля видит. И Аллах Та'аля хитрее, чем ты. Валлаху хайруль макирин. Аллах лучший из хитрецов. Его не обманешь. Поэтому, если есть намерение, например, тоже выучить Коран. Кто-то говорит: у меня нет памяти. Реально кто-то не может выучить Коран. Память плохая. Есть память такая, что быстро учит, быстро забывает. Как Рафаэль Абы говорит, да, как у рыбы, да, 4 секунды там. И это не вина этого человека. Аллах Та'аля его создал таким. И над ним не надо смеяться. Аллах создал его таким. Он слушал, но быстро забыл. От таких людей вот хадисы не брали раньше. Если была такая природная склонность человека к забывчивости, от таких людей хадисы не брали. Это не значит, что он плохой человек. Это значит, что он не способен на какие-то определенные вещи. Но этот человек каждый день сидит и выучивает одну и ту же суру до конца жизни. Он выучил Фатиху, намаз начинает читать, какой-то аят опять забыл. Берет опять, открывает, повторяет. Он говорит: я хочу выучить Коран. Аллах Та'аля: ты старался. Тебе будет саваб за то, что ты выучил Коран. А если ты говоришь: я и так не могу, все, какой смысл? Тогда саваба у тебя не будет. Вот есть такие нюансы, дорогие друзья, когда ты хочешь что-то, чтобы у тебя подтвердилось. Был один человек из Бани Исраиль, из иудеев. Он проходил по пустыне, увидел бархан и сказал: если бы эта гора была мукой, то я бы раздал это бедным. Вот так искренне намерение сделал. Бедный был человек, бедный иудей, хотя бедный еврей как-то это, да, сейчас в современном мире не вяжется, да, эти вещи. Но такие люди были. Было время, иудеи были хорошими людьми, верующими, набожными людьми. У них были пророки. И вот он приходит, и пророк, который тогда был в их время, говорит ему: Аллах принял твой садака. Он: какой садака? Я, говорит, нищий. Я не могу ничего продать. А разве ты забыл, говорит, эту гору из муки? Аллах Та'аля, говорит, принял это садака твою. Поэтому вот ният, что делает с человеком, вот с его делами. Также, дорогие друзья, ният очень важно именно в дружбе тоже. Когда ты дружишь с людьми, ты должен дружить ради Аллаха. Но должен разорвать отношения с человеком тоже ради Аллаха. Например, однажды Аллах Та'аля спросил Мусу, алейхиссалям: что ты сделал ради меня? Муса, алейхиссалям, сказал: намаз читал, уразу держал, садака давал, зикр делал. Аллах Та'аля говорит: нет. Намаз – это далиль, доказательство для тебя. Ураза – это щит, это для тебя. Садака – это защита от ада, это для тебя.
А зикр это нур, это тоже для тебя. А ради меня что ты делал? Вот человек все, что делал, это все, оказывается, для него самого. Он говорит, а что я могу сделать ради тебя, Аллах? Аллах Тааля говорит, дружи ради меня и разрывай отношения ради меня. То есть дружишь с человеком, потому что он мусульманин, верующий, справедливый, и дружишь с ним из-за этих хороших качеств. Но когда ты видишь, что человек оскорбляет ислам, оскорбляет Аллаха, делает грехи, ты разрываешь с ним отношения, дружбу. Ты говоришь, такой друг мне не нужен. Он зовет тебя в баню, пойдем туда, пойдем сюда, и так далее, на рыбалку, ты говоришь, нет. Почему? Хотя он, например, выгодный для тебя. Бизнесмен какой-нибудь там, может решить проблему. Гаишник, например. Как можно гаишнику отказать, когда он тебя на рыбалку зовет, да? Попробуй. То есть ты не ищешь выгоды мирской от этой дружбы, а только ради Аллаха. Вот тогда будет понятно, насколько ты искренен перед Аллахом. Вот это, дорогие друзья, очень серьезный показатель. Еще и половину не рассказал. Давайте до икенды потянем немножко. Шучу, конечно. Я уже вижу ваши глаза, вижу ваши стремления, да. Я уж свои заметки тоже ставлю. 5 копеек, как говорит Рафаэль, я свои ставлю. Пару джумга назад мы же быстро закончили джумгай, да? Да, уже половине закончили. Я всегда думал, что люди, которые после фарза убегают, сунну не читают, как бы в мечеть, я думал, они на работу спешат. У нас же есть такая категория людей, половина уходит после фарза. Я думал, они уходят на работу. Я очень их жалел, и очень мне было тяжело, себя корил, потому что я долго рассказываю вагаз. Но в этот день такая же половина ушла после фарза. После фарза те же люди, такая же половина, ушли все равно. Хотя вагаз закончился же раньше. То есть они могли в этот раз позволить себе почитать и сунну, и зикр там, да, и уйти в половине уже раньше, чем когда-либо. Но все равно после фарза ушли. То есть, оказывается, дело здесь не в том, что они спешат на работу. Поэтому я вас чуть-чуть перестал жалеть уже потом. Чуть-чуть только. Не намного, но на чуть-чуть только. Да. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء